Baba koy. Tыңлыйм улым. Сен бит әйткән идең, Рамазан айы беткәнче шайтаннарны бәйләп куялар дигән идең. Без дә Рамазан беткәнгә шатланабызмы? Сабырлык белән без үзебезне җиңдек. Аллаһ Раббыбыз моның өчен безне бүләкләмәсме? Күңелләребез чистарган дип сөенәбез. Иншаллах. Бергәләп булса шарыйдык. Кайрыйдык. Рамазан үзе бер зур бәйрәм кебек иде. Нинди күңелле иде. Хәзер инде нәрсә бәйрәм итәбез? Biz Рамазан айын кадерле кунагыбызны озаткан шикелле озатабыз. Һәм инде киләсе елны тагын очрашырбыз дип өметләнәбез.